Дөйе. Дөйе акыллы, нык һәм бик шыдам хайван. Әлеге имезүченең организмы коры далаларда һәм сусыз чүлләрдә яшәүгә яраклашкан. Тәнен каплаган узын куе йон көндез эссе кояш нурларыннан сакласа, салкын төннәрдә җылынырга мөмкинлек бирә. Аш казанының үзенчәлекле төзелеше дөягә озак вакыт сусыз торырга булыша. Шулай да сусагач ул 120 литр сыекча эчертерергә сәләтле. Шунысы да кызыклы. Дөя башка хайваннар өчен яраксыз булган ачы, тозлы суны да эчә ала. Дөянең тышкы кыяфәте дә үзенчәлекле. Күзләре ике рәт итеп урнашкан куе керфекләр белән капланган. Алар бу хайванның күзләрен көмпертекләреннән саклый. Дөянең бурын тишекләрендә шулай ук куе чәч бөртекләре бар. Алар тузан белән комга борынга үтеп керергә комачаулый. Ә ком бураннары вакытында исә дөя бурын тишекләрен бөтенләй ябып куялар. Әлеге имезүченең ике бармаклы аяклары аңа комнан батмыйча йөрергә мөмкинлек бирә. Ә табан астындагы сөялләре эссе комнан һәм үткен ташлардан саклый. Сөялләр шулай ук дөянең тезләрендә һәм күкрәгендә дә бар. Алар булганга күрә дөя тезләнгәндә яисә җиргә ятканда бернинди авырту сизми. Хайванның аркасындагы өркечләрдә 120 кг май туплана. Ул май дөягә озак вакыт ашамыйча һәм эчмичә торырга ярдәм итә. Тик азыктан башка дөя 1 ай, ә судан башка 2 атна гына тора ала. Ана дөянең йөклелек чоры 13-14 айга сузыла. Яңа туган дөя баласы 14 кг авырлыкта була. Берничә сәгатьтән соң инде ул тәпи китә. 2 айлык дөя баласы инде рәхәтләнеп үсемлекләр ашый ала. Шулай да әле 1 елдан артык әнисенең сөте белән туклануын дәвам итә. Табигатьтә дөянең 2 төры бар. Бер өркәчле дөяләр дромедарлар һәм 2 өркәчле дөяләр бактерианнар. Шулай да алар өркәчләренең саны белән генә аерылмыйлар. Дромедарларның гәүдә төзелеше зифарак, буе астан өскә 230 см, авырлыгы 500-800 кг. Дромедарның тәне еш кына көрән, ком төсендәге кыска йон белән капланган. Бактериянның гәүдәсе исә авыррак та, зуррак та. Буе 250 см-га, гәүдә озынлыгы 270 см-га, авырлыгы 800 кг-га җитә. Тәнен каплаган йон калын һәм озын, ачык сары төстә.